Бүгін Татмедиа акционерлік жемғияты Россияның татар тілі матбуғат вәкиллері үшін Милли музейда экскурсия уздыра. Экскурсия Татарстан Республикасы журналистика һәм масса күләм мәгълүмат чаралары өлкәсендә Бәллүр каләм конкурсы программасы буенча оештырыла. Корстан үзәгендә узган чарада безнең хәбәрчебез дә катнашты. Төбәкләрдәге матбугат чаралары җитәкчеләре белән очрашуда Россиядә халык санын алу алдыннан эшчәнлекне көчәйтү мөһимлеге ассызыкланды. Милләттәшләребезне үзебезгә тарту өчен пандемия шартларында социаль челтәрләрдәге эшне активлаштыру аеруча нәтиҗәле. Бу безнең Бәллүр каләмнең беренче өлеше була инде. Чит регионнарда торган татарлар өчен чыккан гәзитләр арасында шулай очрашып сөйләшү. Очрашуда ТАССРның 100 еллыгына багышланган истәлек билгеләре дә тапшырылды. Республика бюджеты хисабына алынган ноутбукларны Татмедиа генераль директоры Шамил Садыков тапшырды. 11 елдан берле Татмедиа акционерлік җәмгыяте 14 региондагы 19 гәҗит белән хезмәттәшлек алып бара. Бу килешү нигезендә без аларга чыгарга булышабыз. Махсус рәвештә таратыла бөтен регионнарга һәм без инде бергәләп аны халкыбызның киләчәге өчен эшлибез. Татар журналистикасында менә шушындый очрашулар безгә бик зур тәҗрибә бирә. Һәм Татмедиа тарафыннан бөтен Россия күләмендә үз хезмәтләре белән тырыша татар телендә матбугат тотучы журналистларны чакырып җыюы ул бик зур мәртәбәле һәм кирәкле чара. Шулай ук без бергә проект редакцияләре белән шартнамәләргә кул куелды. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.